Татарча әйтейін, мен урысча әйтәм десәм, қызықсынмыйлар Америка Қошма Штатлары хақында. Гіл шақыштырып тұрасың, менә кіші шында отыра, екінші кіші ол әйтә, менә хата эшләмәдеңме, вақытында шунда киттерге тұрмадыңмы, шунда тұрып қалмадыңмы деп хатта әйтәм бит. 90-шы елларда ди хатта ул ди Америка Қошма Штатына күчкән кешеләр, алар ди бәхетле булган. Соңда менә хәзер катлаулы инде вакыт кичерәләр ди. Чөнки аларның шул теге халык бик күп килә башлады ди, анда бик күп халык. Менә кышның урыны өйе хатта киләләр иде, шулай ни ди. Хәзер инде авырдан да, хатта Һиндустаннан, Кытайдан, бик күп илләрдән халык килә ди, Мексикадан көненә берничә йөзме, ничә меңме кеше хатта дәүләт шигеннән узып китәләр. Шуны бит Трамп теге Байденны яманлаган, шул син ди аларга шикләрне, дәүләт шикләрен ачтың, алар керәләр, бик күбәеп киттеләр дип, шулай хатта бик күбәйә. Анда инде бер ягыннан эшсезлек килә, икенче ягыннан бәяләр котырып бара ди, бәяләр хезмәт хакын күтәрмәделәр, әмма ди бәяләр үсеп бара ди, шулай ди. Кем инде 90-шы елларда барган, алар урнашкан инде вакытында кредитлар алып, аны түләп бетергәннәр. Әле әйтәләр бит урысча в шоколаде дип, бераз шулай дисә була. Әмма соңыдан халык, яна мен интернеттан кызыксынып карыйм, әгәр дә кеше гел яманласа, яхшы бер сүз дә язмаса, әйтмәсә, мин ага ышанмыйм. Әгәр дә ул гел мактаса, тәнкыйтьләп бердә әйтмәсә, яман якларын мин ышанмыйм. Шуңа күрә һәр чакта да минемчә ул яхшы ягында, яманында әйтергә кирәк. Шуңа күрә кеше ышана. Мәсәлән, менә бу яктан яхшы, бу яктан яман дип әйтергә була. Нәрсә әйтәсе килә? Менә анда мин уйлап тордым. Менә мин машина, безнең гаиләдә 8 малай үстек. Анда теге сарык дип әйтәләр, овен дип әйтәләр хатта. Алар шул теге йолдызлык нәрсә инде, созвездие, шунда хатта шул вакытта туган, алар машина йөртте. Шу алар беренче бер энем бар, абыйларым бар. Мәсәлән, алар кулыннан килә машина йөртергә, чөнки алар шул гороскоп буенча шул овен дигән шулар йолдызлык астында туганнар, дөньяга килгәннәр, алар машина йөртә беләләр. Бүтәннәребез хатта Одессада абыебыз ул инде юк. Мәсәлән, тагы кемдер бар иде, теге дева дип, кызмы нәрсә дип, шул мәсәлән, мин мәсәлән стрелецмы, мәсәлән, тагы укчымы нәрсә дип аталар анда. Төрле мәсәлән бездән килми. Шуңа күрә мин уйлап торам, ул Лос-Анджелес белән һәм Нью-Йоркта метро бар. Аблай җәмгыять күлеге, ягъни общественный транспорт, ул җәмәгать дисә дә була, җәмәгать күлеге бик анда юк. Бүтән шәһәрләрдә һәркайсы машина белән җәяү йөрмиләр ди. Нью-Йоркта хатта шул менә мен әйтәм, я Лос-Анджелеста урнашырга кирәк иде, я Нью-Йоркта мәсәлән, башка бүтән шул хатта нине алыгыз, Флорида дигән. Флорида хатта анда да мәсәлән дымлы, эссе, тын алырга авыр, әмма шулай. Мен эссене яратам, әмма анда мәсәлән шул җәмәгать күлеге юк анда, хатта юк анда. Әйтерсең, нидә инде нәрсә, шул ике шәһәрне дип сайлап алырың. Икенчедән нәрсә әйтәсе килә? Мәсәлән, анда парк дип атыйлар. Анда хәзер дип паркта хатта кемгә шул ди килеп ди урнашып, анда пешратып, әллә нәрсә бетергәннәр, анда дип хатта шул теге чатыр палаткалар куеп ди, шул теге бомжлар хатта яулап алган ди, бик шунда ди урын юк халыкка. Менә безнең паркны алыгыз, мәсәлән, ул иркенләп йөрисең, хатта анда-санда күрдең, ана лисапиттә бер атылып чыкты инде. Нәрсә ул менә тегендә җитмәгән анага юл, шәһәрдә анда ясаганнар юк. Менә кеше йөри тергән сукмактан әйдәп китеп бара, әллә кем булып. Менә алар анысы гына бар инде. Булай әйтәсең килә, бездә мәсәлән шәһәрдә, Аллага шөкер, әле теге җирдә, бу җирдә, теге төбәктә, бу төбәктә парк кебек хатта шундый җирләр калган, агачлар, агачлык,
наратлар хатта исләр килә, хуш исләр. Шунысы һәммәсе яхшы инде. Менә әле бер безнең анда вакытында фән хезмәткәре ул 90-нчы еллардамы монда бәхәсләшеп аны газетләрдә язганнар хөкүмәткә каршы чыгып, әллә 80-нчы ел ахырында 90-нчы еллар башларында бәлки булгандыр ул. Шунда китте. Инде хәзер мин аны бер социаль челтәрләрдән күзәтеп торам. Ул ике малае бармы? Хәләҗефете хакында бер сүз дә язмый. Ул шул Башкортстаннан, Татар районыннан, шунда хатта үз акчасына мәчеттә хатта төзгән. Ул шунда мин уйлап торам, менә сагындырмый микән менә? Миңа бит вакытында бер хәле Рифат Таби хәзер инде кызганычка каршы юктадыр. Ул вакытында килгән Татарстанга. Миндә аны визит картасы бар, хатта ул Нью-Йорк технология институтының профессоры булып шунда йөргәндә миңа визит картасын бирде. Мен сорадым, сагынмыйсызмы? Балаларым ди сагынмый, а мин ди сагындыра мине шулай, менә шулай вакытында балачакта киткәч ди. Шул кебек сагындыра, бәлки ул карый да. Анда авылда ни дисәң дә, мәсәлән, кеше шипша мәчеткә барып, бер-берсен күреп, сөйләшеп, чәй эчеп, бер-берсенә ашка йөргән булалар. Кайда күрше авылына барса да, монда Америкада мәсәлән, кайда ул кеше бара ул? Анда без вакытында мин ишеттем, бер килде безгә шәһәргә. Шул Сан-Францисконың мәчетенең имамы хатта ул татар. Анда да мин аңламадым, ул гел сокрана $1,5 мең китте юлга, $1,5 мең китте. Миңа ул әкрен әйтсә, менә халык миңа ярдәм итмәсме дип, мин бәлки мине беләләр, мөрәҗәгать итерим, хатта мөрәҗәгать итеп ул шунда бәлки анарга ярдәм итерләр, юлна акча да бирерләр, хатта. Башка килмәде инде ул. Шулай килмәде. Ни инде, ул кызыксынып килгән инде, афарин, татарларны күрәсе килеп, хатта. Монда инде бик кызыксынмадылар мәчеттә, зур мәчеттә бигрәк тә ул исләр китми аның. Алай кызыксынмыйлар да инде, хатта. Мин дә менә вакытында әле 89 елнымы Петербургка барган идем. Шунда хатта шунда мәчеттә булдым. Тик бер казак бабайым мине, рәхмәт, балам ди, менә килсәң ди, менә адрес, ушына миңа кунырга килер, өемә кунакка килерсең кунырга ди. Шунда җәмәгать татар, мин аларның нәрсә, Карл Маркс мәдәният йортына бардым, шунда очрадым, анда татар газет Нур чыгара башладылар. Бер 150-ме, 200-ме, 300-ме дәнә алдым да аларны сатып алып, Татарстанда монда бер митингта өләштем, тараттым, саттым ул газетны. Шунда берсе әйтмәде, безгә кил, чәй эчәргә дип, татарлар нихәтле булды. Берсе хатта миңа ди, эшем бар ди, менә син шул шәһәрдә кайткач ди, баш җитәкчесенә белән менә минем хатны җибәрсең дип, икенче көнне эш урынына чакырды да, чәй эчертте да котылды. Шунда өйнә барып, менә мәсәлә шулай мин торам. Без татарлар шулай торабыз. Татарлар җыйналып, шунда бу бит Татарстаннан журналист килгән. Безне тормыш турына кызыксынадыр, бәлки кызыксынадыр тормышыбыз белән. Шуны турына сөйләсе килер, яза килер дип, берсе исе китми. Шәһәр кешесе шундый инде алар. Менә әйтәсем килә. Шунда казак бабай мине өенә менә килсәң, шулай менә кунырсың, шулай ди. Менә күрдегезме, җәмәгать? Ничек нәрсә хакында сөйләсем килә? Юк, бездә кызганычка каршы бердәмлек ул. Анда хатта без шул теге Карл Маркс мәдәният йортыннан, әллә мәдәният сарае булдымы, китеп барабыз. Без инде эштә татарча сөйләшкән, урамга чыгып килеп, мин татарча хатта дәвам иткәнем. Шунда бер хатын-кыз мине тыйды. Туктагыз, татарча сөйләмәгез. Күрдегезме, куркып торалар урамда сөйләшергә, хатта үз телендә. Без менә метрода китеп бардыкмы, нәрсәме? Кайда булды әле мин? Менә татарча сөйләштем метрода, кем белән анда? Ничек булды әле? Педагогия институтының малайлары барды бит шунда, хатта, шунда. Берсе дә бурылып карамады. Чөнки культурный город дип атыйлар. Шуңа күрә ул 89 елны берсе бурылып, яман сүз әйтмәде, нинди телдә сөйләшәсез дип. Без рәхәтләнеп татар телендә сөйләштек. Шундагы торган татарлар куркып торалар. Менә шундый халкыбыз кыюлык юк кызганычка каршы. Аларның бит ата-бабалары шунда күпме эш эшләгән, аларга патша тарафыннан хатта рөхсәтлек бирелгән, мәчет төзергә хатта. Шул Мәскәүдә дә нихәтле алар Рәсәй патшасына нихәтле хезмәт иткәннәр, аларга рөхсәт биргәннәр. Анда урамлар татар урамы дип, хатта землячка урамы дип, соңдан Советлар Союзында атаганнар. Ул татар
тыкрыгы дип, тыкрыгымы юк инде, тыкрык не инде, тупик, бу ничек тә әйтәләр инде шул теге переулокны, белмим инде, оныттым инде, искә төшми. Менә шулай, оялып, нитеп, хатта шул мине дә чакырды да эшенә имеш. Шулай дип, менә хат яздым сез җитәкчегә, тегеләй булай дип, уйлап торам, не нәрсә инде, мин кызыксынам микән әллә әйтәм, ул үзе бу Татарстан кеше килгән. Шунда бит кичкенә җыйналып татарлар иртәгә икенче көнне бер 10-15 кеше җыйналсыннар да бер кафе шикел шунда сораштылар, ничек Татарстанда халык яши. Миңа әйтеп бирделәр, менә бездә шундый катлаулы мизгелләр бар. Татарстан безгә ярдәм итә алмасмы, хатта шулай дип, ул вакытта инде теге милли аң уянган чак. Бәлки мин журналист ул вакытта инде аны язып чыгарыйм, хатта юк, алар инде курка шуннан киткәннәр инде шул. Бераз газетлар чыгарган булып. Нәрсә әйтәс килә, җәмәгать? Кыюлык кирәк. Ул инде 89 ел, 90 елларда бигрәк тә ирек булды. Әле вакытында килде. Мин педагог институт тулай торган чакта, хатта шунда Мәскәүдән килеп чыкты бер. Ул безнең милли хәрәкәтне тикшерергә килгән икән хатта. Шул сөйләшеп утырдык, хатта шуның белән әйтәс килә. Әйе, шунасын килә башладылар. Берсе хатта Киевтан, хатыны урыс милләтеннән икән, икенчесе тагы каяк килгән, ул да хатыны үзләре татарча белмиләр, урысча сөйләшәләр. Анда бер юрист булып йөрде, ул милли хәрәкәттә урысча сөйләшәдер, белмидер. Берсе соңдан таганда педагог институтта эшләде, ул да хатта татарча белмидер. Милли хәрәкәттә алар имеш актив булып, хатта үзләре татар телен бер сүз белмичә, хатта алар шулай үзләре актив эшен күрсәткән булдылар. Мин аны уйлап тордым. Сез электә шулай милләтнең теге безнең мәнфәгатьне кайгыртып йөрдегезме? Алай булса, ник сез туган телегезне белмисез? Ник инде хәзер сез милли хәрәкәткә катнашып күрсәткән буласыз актив эшегезне, ник сез туган телегезне белмисез? Бәлки ул теге мин кайсы вакытта шикләнеп карадым, ул бәлки бер файда булгач, шул белән форсаттан файдаланып, әллә алар шунда үзен күрсәтәс килдеме, кем белә, нәрсәдән, кайдан килгән. Җәмәгать, мин башта сөйләп киттем бит, Америка Кушма Штатлары. Шул мәсәлән, ул эше пыша мәсәлән, нинди яхшы кеше, укымышлы кеше, профессор, хатта ул нәрсә, әмма инде эше пыша кая очраша. Анда бит хатта әйтәләр, Америка Кушма Штатында берсе очратса, исәнләшсә, хәлләрен ничек сораса, теге хатта окей дип китәләр ди. Син дә анда хатта эшеңне бушатып сөйлим дисәң. Бездә инде хатта урамга чыгасың, әбиләр сатып утыралар, я кемдер анда очратасың базарда, үзең милләттәшеңне туган телеңдә рәхәтләнеп, авыз тутырып сөйлисең, ул тыңлап тора сине, кая китә ул бит? Товарын ташлап качмый бит синнән. Шундый мәҗбүри сине тыңлый хатта. Менә шул әйтәс килә. Ул мәхрүм иткәннәр алар, мәхрүм ителгән алар, кызганычка каршы чит илгә киткәннәр алар, хатта анда санда без күрәбез инде интернетта, анда күрсәтәләр, менә шундый татар бәйрәмен уздырдык дип хатта күрсәтәләр, сабантуй уздырдык дип, тагы нәрсә инде яхшы яктан күрсәткән булалар. Әмма мин уйлап торам, ул инде анда санда тик бәлки очрашалардыр да, бүтән вакытта бик юк, чөнки безнең татар халкында ул кызганычка каршы элемтәләр, рухи элемтәләр, мәдәни элемтәләр, алар күбесе бик инде күзгә ташланмый. Бүтән халыкларны алыгыз, хатта менә мине бәлки үзбәк кардәшләребез тыңлап тора микән, юк микән, кайсы вакытта тыңлый, аларны мин алар хакында сөйләсәм, казак халкы мәсәлән туганнарыбыз, алар безгә бер яктан үрнәк инде. Алар хатта үз телендә рәхәтләнеп очрашып сөйләшәләр. Әнә булсын шул таҗик мәсәлән, аларда инде Хатлон өлкәсе бар, мәсәлән Душанбе өлкәсе бар, хатта Сагдиана өлкәсе, әмма алар карамастан берсе бүтән өлкәдән булса да, шунда да уртак тел табып сөйләшеп торалар. Алар шул Хатлон өлкәсендә телләре дә аерылып тора. Хатта алар ди бер нәрсә
аңламыйлар ди бер-берсен үз телендә ди, әмма шунда да менә монда безнең Татарстанга килеп алар берләшеп хатта алар бер-берсе белән катнашып, сөйләшеп, күңел ачып йөриләр. Ә безнең татар халкы кызганычка каршы инде ул андый күренне күзгә ташланмый андый мөнәсәбәтләр. Алар никтер әйтерсең бүтән милләт кешесе дипме уйларсың, алар бергә йөршкәннәр күренми. Хатта мин әйтәсем килә, менә безнең шул теге дисперсный дип атаганнар халкыбызны. Мин шул Сахалин утрауына барган чакта әйттем бит әнә, исләрдә китмәде хатта. Менә бу инде урамда әллә нинди чүп-чар булып йөргән кеше түгел бит инде. Журналистик факультетін тамамларга тора, 5-нче курста укый, хатта университетта укый. Үзе мәсәлән килгән, ул бит безнең ничек инде милләттәш дип шунда сорашсалар була, хатта юк, алар әле өенә чакырган көтмисең, алар урамда да сөйләшеп тормыйлар. Кибеттә очраттым, китап кибетендә алар татармы, әйе диделәр дә куйдылар, хатта исләрдә китмәде. Соңдан теге урыс бүлек мөдире, фирка тормышы бүлеген мөдире, хатта урыс, мине ничә тапкыр ул сөйләшергә ярата. Юл буена менә озатып барам өенә, ул хатта өенә барып шәйләр эчертеп җибәрәдер. Ә монда очрады бит шунда татар, ул безне таныштырды да, шунасын китеп барабыз, ул әйтә, ул татар, син татар, ник ул сине үзенә шәйгә чакырмады ди. Менә күрдегезме хатта. Ул әгәр дә мине бер дә шәй эчертмәсә, аның хакы булмас, бәлки әйтергә. Ә ул монда ничә тапкыр мине шәйләр эчертеп ничкәш, сыйлагач, инде ул аны инде ни кызыксынды бик, ник син татарны синмидин. Менә мен әйтәм, шулай инде алар. Безнең халкыбыз шулай таралып, элемтәләрне, рухи элемтәләрен югалтып, бер-берсен күрми, танымый. Ахыр заман алдына шулай була диләр. Туганнар бер-берсен танымас ди. Шун кебек менә бу шундый заман килгән инде җәмәгать. Әйе, шул бераз тик безнең Татарстан әзрәк уңышларга ирешкәч, алар хакында, Татарстан хакында сөйли башлагач, теге вакытта 90-нчы еллар башында суверенитет дип, тегеләй мөстәкыйльлек дип, шунда бераз аерым теге килешүгә кул куйгач, хатта паспортларны без татар телендә булмаса риза түгел, шулай дип, шунда бераз игътибар итеп, телевидение безне хатта сөйли, азрак без халыклар арасында әзрәк ничек инде безгә игътибар итә башладылар, безне хакында сөйли башладылар. Шулай бераз. Элек андый нәрсә булмыйдыр хатта. Юк. Мин мәсәлән ул укыдым Екатеринбургта, шул университетта журналист факультетында. Анда исләр китмидер. А соңдан ничә ел узгач мин барган идем, бераз бит Екатеринбургта, ул теге Урал җумһурияте оештырган булып Россель, аның башкаласы Екатеринбург һәм алар бәлки Татарстан хакында сөйләгәндер бик күп телевидениедә, шуңа күрә татар халкы хакында, Татарстан хакында бик күп сөйләгәч, алар игътибар итеп, шуңа күрә минем инде теге журналистика алыгыз факультетін хатта анда деканы безнең Борис Николаевич Лазовский дигән, мин баргач инде карашы икенче төрле, хатта ал факультетның юбилее булган чакта ул теге Финляндиядән килгән кемдер, кайдан килгән, чит илләрдән килгән кунаклар, ул миңа хатта мөрәҗәгать итте, үзең татар туган телендә котла һәммәсен диде. Анда беләсез инде, котлагач инде нәрсә сөйли, котлыйм, шундый уңышлар телим нәрсә дип. Шуңа күрә әйт үзең телендә ди хатта. Элек буладырмы җәмәгать? Юк, булмыйдыр андый мөмкинлек. Менә ул ничек игътибар итеп, хөрмәт итеп, хатта үз телендә ди. Менә мен уйлап торам, кайчан мәйтәм җәмәгать булган микән менә ошо университетның бинасында миңа кадәр татар телендә кемдер бәйрәмдә чыгыш ясаган микән? Минемчә юк. Беренче тапкыр шулай булды хатта. Соңдан инде безнең журналист факультетының юбилее булган чакта, анда инде Татарстан телевидениеның вәкиләте бармы шунда? Әйе, шул хатта алар язаганнар репортажмы, интервьюмы, хатта анда инде шул журналист факультетында элек хатта берәүдә татар эшләмәгән, а монда бер татар эшли башлагач, ан хатынны марҗа инде, а шул эшли башлагач, хатта анардан да интервью алып, соңдан миннән алдылар, соңдан инде әйттеләр аны, ул төшеп калган ди, чөнки Татарстан телевизион каналында аны хатта аның әйткән сүзләрендә күрсәтмәгәннәр. Ә мине күрсәткәннәр, чөнки мин менә Татарстанда эшләгән кеше, шунда тамамлаган
Татарстанда эшләгән, хатта анда әйттеләр, менә Шаян журналының хатта вәкиле шулай дип, Татарстаннан дип, менә безнең татар кешесебез шунда укыган дип, хатта ул интернетта бар инде, хатта менә әйтәсе килә. Менә шул гына булды инде. Әйе, хөрмәт иттеләр инде, үзенә калса, мине интервью алып шулай күрсәттеләр. Алар biraz сокланган, горурланган, чөнки әйтәсем килә, татар бик аз булды. Мин вакытында журналист факультетында укыганда, бөтен факультетта 5 курс анда безнең мәсәлән курста бер татарда булмады миннән башка, бүтән курста булмады. Күп булса 2-ме, 3-ме, берсе Фарида Шапаренко, ул да журналистика факультеты булмагандыр бәлки, әтисе украинмы, әнисе татар аның, Фарида дип кушкан инде. Берсе анда булды, тагы бер 3 тапкыр барган укырга керәм дип, 3нче тапкыр тик барганда гына керә алган. Ул да әле тигени Хамаддинова, онтым мин нәрсә фамилиясе әле, шул онтым. Ул әле әйттем бит, барып кайтты Казанга, факультет язы дип, весна факультеты, шунда катнашкан, анда теге Казан университетында бу бүлеге, журналистика бүлегендә бу татар кызы килде дип шатланып шауып килгәннәр янына, татарча өндәсәләр, бу татарча белмим дип җавап биреп тора икән. Тегеләр аны урышканнар хатта, ник син ана телен белмисең дип, менә әфәрин, безнең татарлар шулай. Мин әйтәм, кызганычка каршы белмәдем, андый татарлар Татарстанда үзенең теге журналистларга укыганлар шулай шатлана икән, көтә дип, мин үз акчама да бәлки барып кайтыр идем шулай. Белмәдем мин аны. Менә рәхмәт инде, алар күрдегезме, ул чакта татар телендә укыганнар, алар шулай таләп иткәннәр, ник син татар ана телен белмисең дип, шулай тегеннәргә бәйләнгәннәр. Әйе, алар инде мәгълүм ки, беләсез инде, нинди шартларда тәрбияләнә, алар һәммәсе исеме, фамилиясе татар булса да, барысы да тик бүтән телдә сөйләшеп, бүтән мин урыс телендә язган булсам да, татар җанлы булып калдым да, шуңа күрә мин Казанга, Татарстанга килгәч, урнашкач, хатта урынлы дип санадым. Монда да мин, Аллага шөкер, инде булай зарланырга сәбәпләр юк инде. Нәрсә әйтәсе килә, җәмәгать, сезне кызыксындырса, бәлки дәвам итеп тагы шул хакта сөйләрбез. Шуны әйтәсе килә, үз әле теге Греция, борынгы Грециядә булган бит, анда бер көрәшче, ул анда берәүдә җиңә алмаган. Соңнан инде берсе тик аны җирдән тик көрәшкәндә күтәргән икән җирдән, шул ук ул хәлсез калган, көче беткән, кодрәте. Шуң кебек кешене әгәр дә туган ягыннан өссәләр, ул инде көчсезләнә кеше. Шул аллегория бер ягыннан, әмма әйтәсем килә, җәмәгать, кайсы төбәкләрдән сез булмасагыз да, ул якта татарлар торса, шул яклар белән, туган як белән өмлемтәне үзмәскә кирәк, танырга кирәк, безнең туган ягыбыз шулай дип, шунда көчегез була дөньяда. Әгәр дә сез менә онтсагыз туган якны, санамасагыз, санга сукмасагыз, сез хәлсез буласыз, сез без роду, без племени дип атыйлар инде. Һәм инде ул сезгә шын кеше кайсы вакытта шын карамый да, сез шын кеше дип санамыйлар да. Шуңа күрә тамамлап нәрсә әйтәсе килә, җәмәгать, туган як, ул кызганычка каршы туган ата-ана китә, туган як кала, ичмасам туган тел дә, туган як, алар безгә инде ничек инде безнең иң зур байлык дип санарга була, шул дөньяда калган, шул безне инде безгә таянычлар алар. Шуны кадерен белеп яшәргә кирәк, телне онытмайчы һәм туган якны онытмыйчы. Аны белән үлемтә дә булып яшәргә кирәк. Менә шулай, бик зур рәхмәт, әгәр дә безне казак халкыбыз, кардәшләребез тыңласа, үзбәкләребез, аларга хатта алар кайсы вакытта хуплап, мин элек бит гадәттәгечә татарча биргән идем, алар татар бик кызыксынмады. Соңдан мин урыс теленә күчкәч, алар миңа мөрәҗәгать иттеләр, өндәделәр, ага, татарча әйт, һәммәсен төшенәбез дип. Шуңа күрә мин аны инде татарча дәвам итә башлаганым. Хәзер кызганычка каршы мин күзәтеп торам, аз карыйлар, аз тыңлыйлар, бәлки алар тагы кызыгы киткәндер. Чөнки алар хакында сөйләмәгәч, кемгә кирәк инде? Әйе, дөрес, бер ягыннан мин татар телендә сөйләйм, икенче алар хакында сөйләмим. Алар караса, бәлки мин алар хакында тагы дәвам итеп күбрәк сөйләрмен. Игътибар өчен рәхмәт, исән сау торыгыз.